Хәерле кич, җәмәгать. Башкортстан, Татарстан, кем ул, кем мин, мин кем, син кем? Нинди вопрос инде ул? Мин кеше сезнең кебек. Просто мин Башкортстан, Татарстан өчен азатлык булыр өчен көрәшәм. Сез кем белән и нәрсә өчен көрәшәсез, это вам решать. Манкуртларга сразу әйтеп куйын, блядь, кутагымы куеп куйдым сезгә бөтенегезгә. Татарсыңмы, башкортсыңмы, этсеккәнсеңме? Меня не волнует, блядь. Башкортстан белән Татарстанны саткан кешеләр, шулар манкурт була. Хабиров кебек. Рустам Минниханов кебек. Азат Бадранов кебек. Менә шундый ташак асталары бөтенесе нахуй башларын алабыз нахуй без килгәч. Шуны белергә кирәк нахуй, шуны аңларга кирәк. Кемсең дип, блядь, нахуй интернетта кем инде, блядь, вопрос задает, блядь. Кемсең дип. Что за ебанутые вопросы нахуй?